Сәлам малайлар һәм кызлар, күптән түгел Татар радиосында, хәерле иртә Австралия тапшыруында, интернет аеруча Instagram турында чыгарылыш булды. Әлеге эфир барышында мин үземнең барлык фикерләремне әйтеп бетерә алмаган идем. Шуңа күрә айрым видео яздырырга булдым. Сезнең бүгенге көндә Instagram нинди мәйданга әйләнә баруы хакында уйлап караганыгыз, анализлаганыгыз бармы? Шәхси тормышны күрсәтү, ризык, юмор, балалар, акыллы уйлар, реклама. Буларның барысы да бар, тик айрым категория булып, кызларның күкрәкләре, кабартылган иреннәре, ялангач тәннәре, гафу итегез, арт саннары тора. Һәм бу категорияның көндән-көн популярлашуы кызларның үзләренең Instagramнарында мондый төр контентны булдырырга ашкынып торулары бердә куандырмый. Радиода без бу турыда да сөйләштек һәм күпләрегез шушы күренешкә карата минем фикерне сораган идегез. Әйтеп узам, моның сәбәбе дә билгеле кебек. Кызларга игътибар җитми һәм әлеге игътибарны булдыруның бу иң җиңел ысулы. Менә башка төрле сыйфатлар белән булдырып карасыннар әлеге игътибарны: интеллект, артистлык, кызыклы әңгәмә. Юк, монысы әлбәттә инде зур көч сорый. Ә менә арт санны күрсәтеп фотога төшү иң җиңел ысул. Монда этика турында әйтеп торасым килми, мораль ягында тикшермим, сүкмим, миңа бары тик аның психологик ягы кызы. Бу кызлар спортзалга кем өчен баралар? Тәннәрен нәфисләндереп, фотога төшеп, Instagramга кем өчен әлеге фотоларны куялар? Үзләре өченме, сөекле ирләре өченме? Юк. Instagramдагы меңләгән подписчиклары күрсен өчен һәм әлеге меңнәр тагы да артсын өчен. Кияүдәге миллионлаган кызларның булай эшләвен башкача аңлатып булмый. Иң куркынычы бу галәмәт йогышлы. Бер-берсеннән күреп, мондый фото ясарга омтылучылар көннән-көн арта. Кемнәрдер егетләрне гаепләр, егетләр үзләре үк мондый фотоларга тартыла, спрос зур диярләр. Әйе, монда табигый инстинкт үзенекен эшли. Тик тиле кытыра дип, беренчедән акылы булган егетләр мондый кызларга җитди карамый. Җитди карамаган егетләр, кызлар сезгә нәрсәгә? Үзегез үк провокация илесез, аннан егетләр азды, кызларга җитди бәя бирми дип зарланасыз. Теләсә кайсы кызга егетләрнең аның белән сыклануы ошый. Аның теләге шундый. Һәм шушы теләк уяттан көчлерәк булып чыкса, фотода шәрә тәннәр, күкрәкләр, арт саннар күренә башлый да инде. Тәнен меңнән дә артык кеше күргән кыз егеттә җитди кызыксыну уята ала микән? Син нәфислекне аңламыйсың, заманадан айвасың артта калгансың дип гаепләр мине кайберәүләр. Гаепләсеннәр. Тик мин фикеремне үзгәртмәячәкмен. Һәм сезнең арада да минем кебек уйлаучылар аз түгелдер дип ышанам. Фикеремне тәмамлар алдыннан сезгә бер сорау өстендә уйлап карарга тәкъдим итәм. Үсеп җиткәч яисә хәзер сезнең кызыгыз менә шушындый төр фотолар куя башласа, сез нәрсә дияр идегез? Бу мәсьәлә буенча сездән фикерләр көтәм, аста комментарий рәвешендә калдырсагыз иде. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.